Бала. Бір яқтан бүйек Тоқайыбыз әйткен шау фәрештә валшыға, язмыш бүләге. Әйкенші яқтан бала шаға, тынышсызлық хәсрәт шағанаға. Нешік кенә булмасын, балалар үзебезнеке. Олар безнең киләчәгебез, безнең ғорурлыгыбыз, яисә йөз кызыллыгыбыз, җылы тыныч яки салкын ялгыз картлыгыбыз. Балаларыбызны тәрбияләү, саклау, яклау җәһәтеннән без бүген нәрсә эшлибез соң? Эшләгән эшебездән файда бармы? Җәмгыятьне алга итүче актив әгъзалар тәрбиялесе урынга сорыкыртлар, кулланучылар гына үстермибезме? Без үзебезгә нинди киләчәк әзерлибез? Илдә балаларыбызның бүгенге хәле ничегрәк? Ислам дине буенча җәмгыятьнең нигезе никах белән беркетелгән законлы гаилә дилә. Баланы гаиләдә үстерү, тәрбияләү күрсәтмәгенә түгел, ата-ананың иң зур, иң изге бурычы. Гомумән, ислам ата-анага балаларына карата берничә хак, бурыч билгели. Баланың беренче хакы ата-ана сабыена яхшы мәгънәле исем бирергә тиеш. Икенче хакы ата-ана балага яхшы тәрбия бирергә, нәрсә яхшы, нәрсә начар икән аңлатырга. Дөнья һәм дин белемнәрен өйрәтергә бурычлы. Баланың өченче хакы ата-ана тиешле яшькә җиткәч ир баласын өйләндерергә, кыз баласын кияүгә бирү хәстәрен күрергә тиеш. Булышу, каршы килмәү генә түгел, ата-ананың баласын үзе гаиләле итүе фарыз. Менә шушы 3 кагыйдә Коръән Кәрим аятләре, пәйгамбәр хәдисләре белән ныгытылган, закон кимәленә күтәрелгән. Әлеге бурычларын үтәгән ата-ана баладан да үз йөкләмәләре үтәлүен таләп итә алган. Ислам дине буенча бала өстенә 10 бурыч йөкләнә. Әгәр ата-ана мохтаҗ булса, аларны ашатырга, киендерергә, хезмәт итәргә, чакырсалар тиз яннарына барырга, бер эш кушсалар үтәргә, алар белән йомшак сөйләшергә, каршы сүз әйтмәскә, ата-анага исемнәре белән дәшмәскә, караңгы чырай күрсәтмәскә, үзеңә нәрсә теләсәң, аларга да шуны теләргә, үзеңә Аллаһтан ярлыклау сораганда, алар өчен дә сорарга тиешле. Бурыч кагыйдәләргә күз салуга ук балаларыбызның бүгенге аяныш хәле җәмгыятьнең һәм ата-ананың бала каршындагы үз бурычын үтәмәүләренә килеп терәлгәне ап-ачык күренә түгелме соң? Әйе, бала гаиләдә үссен өчен гаиләнең үзе булуы шарт. Гаилә төзүгә килгәндә хатын-кыз бу эшкә берничәк тә каршы түгел. Картлык көнендә ялгыз, таянышсыз калудан куркып, законлы, әтиле бала үстерер өчен ул хәтта икенче хатын булып яшәргә дә риза. Тик монда күп нәрсә иратның дөньяга бүгенге карашына бәйләнгән. Бүгенге яшь ир-ат өйләнергә теләми, ирекле тормыш белән яшәүне хуп күрә. Бәлки безгә гаиләле иратларга йөз белән борылырга, аларга хезмәт хакын артыграк түләргә, бала туган саен ниндидер ярдәм оештырырга, гомумән гаилә белән яшәүнең матуррак та, җиңелрәк тә икәнен исбатларга кирәктер. Гарәп илләрендә һәр туган бала исеменә дәүләт тарафыннан акча билгеләнә. Бу һәр баланың үзе өчен. Үз милләтеннән булган хатын-кызга өйләнгән иратка аерым ярдәм күрсәтелә. Шулай итеп, ил үзендәге халыкның санын киметмәү буенча да эшли. Гаилә бюджеты турында да кайгырта, милләт тел язмышын да онытмый. Бүген хатын-кызга ипи кыерчыгы түгел, үзенә тиң ир, туачак баласы өчен таяныч булырлык ата кирәк. Шушы гаделлек сакланган очракта гына гаиләләр нык була минемчә. Балаларны яклау, тәрбияләү җәһәтеннән тагын бер бик кирәкле гамәл. Һәр туган сабыны үз әтисе исеменә теркәргә. Бу бит
һәр нарасының иң беренче, иң изге хокукы. Аны аякка бастыру мәшәкатен үз әтисе җилкәсенә йөкләргә иде. Ата-ана яшь булып, хәзерге бала тәрбияләргә мөмкинлеге юк икән, алар балигъ булганчы әби-бабай ярдәм итеп торыр. Үз балалары, үз оныклары бит. Шушы таләпләр үтәлгән очракта бу баланы ислам күрсәтмәләре буенча тәрбияләү була инде. Һәр сабый үзенең урам баласы түгел, ата баласы икәнен белеп, әтисе белән горурланып, аның белән аралашып, үз тиңнәре арасында кимсенмичә үсәр иде. Балага белем бирү мәсьәләсенә дә күз салыйк әле. Бүген ата-ананың бөтен көче, малы балага дөньяви белем бирүгә юнәлтелгән. Әдәп, әхлак кагыйдәләре, иман, дин бөтенләй өйрәтелми. Нәрсә яхшы, нәрсә начар икәнен без инде үзебез дә онытып бетердек. Яшьләр начар дип мөһер сугарга барыбыз да бик оста. Әдәп, әхлак нигезләрен өйрәтү кебек зур эш бүген мәктәптә генә башкарыла ала. Чөнки мондый гыйлемне бирергә хәзергә гаилә күп очракта сәләтсез. Тик мәктәпләрдә төрле дин дәресләре укытып, без балаларны да, җәмгыятьне дә бердәмлеккә алып бара алмыйбыз. Коръән Кәримдә бүленешмәгез ди. Уку программасына дин дәресләре кертергә кирәк. Балалар йортларындагы тәрбия турында да бераз фикер йөртеп алыйк әле. Дәүләт, мал-мөлкәтле кешеләр балалар аш ялангач булмасын, тиешле тәрбия ала алсын дип бик күп көч, байлык сарыф итә. Тик бөтен әйбернең бер нинди тырышлык хезмәт куймыйча, юктан бар булу баланың аңына нинди юнәлеш бирәсең? Алар тормышта да бөтен әйбер күктән иңә. Алар өчен гомер буе кемдер уйлый, хәл итә дип ышана бит. Бәлки бу балаларга әзер күлмәк ыштан түгел, ситсы белән тегү машинасы алып бирергә, тегүче мастер штаты кертеп, баланы эшкә өйрәтергә тиешлебездер. Әгәр ул тормышка яхшы пешекче, кондитер, игенче, ташчы, чәч тараш, маляр, штукатур, тегүче, бәйләү остасы булып аякка басса, безнең өскә аларга эшкә урнашканда булышу вазифасы гына төшәр иде. Алган һөнәре аны аш ялангач итмәячәк. Тырыш кына. Менә тырышлыкка үз кулың белән эшләргә өйрәтү безнең бурыч. Шуның кадәр көч, мал сарыф итеп үстерелгән балаларның файдасыз гына түгел, зарар чыганагы булып үсүе бик аяныч хәл һәм монда гаеп безнең үзебездә, өлкәннәрдә. Өйрәтегез, җиңеләйтегез, авырайтмагыз, сөендерегез, нәфрәтләндермәгез дип Пәйгамбәребез үзенең изге хәдисендә. Әйе, уйларга уйда, эшләргә эштә җитәрлек. Бер Аллаһка тапшырып кына булмас. Үзебезгә дә барча эш гамәлләребезне тагын бер кат күз алдыннан үткәреп, аларга үтемлерәк, файдалырак юнәлеш бирү хакында фикер йөртеп алу бер дә зыян китермәс иде мөгаен. Рәхмәте яусын тудырган әнкәеңә. Алланың рәхмәте яусын үстергән әпкәеңә. Алланың рәхмәте яусын олысы кешесенә. Сиңа ярдәм иткән һәрбер Ходайның кешесенә. Алланың рәхмәте яусын олысы кешесенә. Сиңа ярдәм иткән һәрбер Ходайның
кешесіне. Allah'ın rahmeti yağsın seni yarattanlarga, ismingni dualarda hamon yonartkanlarga. Allah'ın rahmeti yağsın olsa kişisine, yerdem iken her bir Hudayının kişisine. Allah'ın rahmeti yağsın olsa kişisine, sina yerdem iken her bir Hudayının kişisine. Rahmeti yağsın sina su birgenlerge, ışkırıp bizge şifalı sulaşın ergenlerge. Allah'ın rahmeti yağsın olsa kişisine, yerdem iken her bir Hudayının kişisine. Allah'ın rahmeti yağsın olsa kişisine, sina yerdem iken her bir Hudayının kişisine. Sina yerdem iken her bir Hudayının kişisine, Hudayının kişisine, Hudayının kişisine. Кешене күзәт, үзеңне төзәт. Шушы хәл турында сөйләделәр. Кызымның бер классташы укытучыга «Җитте авызыңны яп» дигән. Бу тупас сүзе өчен әти-әнисен директорга чакыртканнар. Ә менә классташлары яклый. Укытучы үзе дә гаепле. Ул аны башта дәресне тыңламыйча сөйләшеп утырганы өчен ачуланды. Аннан соң әнисен гаепли башлады. Шуңа түзмәде дә инде ул. Кемнең бөтен класс алдында үз әнисе хакында начар сүз әйттерәсе килсен диләр. Максатыбыз бу вакыйгада кем гаепле икәнен эзләү түгел, мондый низаклар чыкмасын өчен ислам диненең бер мөһим өйрәтүен искә төшерү генә. Динебездә кешеләрнең кимчелекләре, гаеп эшләре хакында сөйләмәскә кушылган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кардәшләреңнең гынахларын яшер. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә синең гынахларыңны яшерер дигән. Бәлки сез берәрегез начар эш күрсә, аны үз кулы белән төзәтсен. Моны эшли алмаса, теле белән төзәтсен. Моны да эшли алмаса, йөрәге белән риза булмасын дигән хадис тә бар бит әле диярсез. Әлеге ике хадисне укыгач сорау туа, дөресрәге туарга тиеш. Кешенең гынаһысы, хатасы хакында ишеткәч, кайсы очракта аны яшерергә, ә кайсы очракта тыярга яки төзәтергә омтылырга кирәк. Галимнәрнең җавабы шундый.
Әгәр ул хаталанган кеше үзен яхшы яктан таныткан, моңа кадәр башкаларга начарлыгы тимәгән икән, яшерергә кирәк. Әгәр инде үзе хакында нәрсә әйтүләренә игътибар итмичә, гынах өстенә гынах кылып яшәү белән таныла икән, ул бозык кеше санала. Аның турында сөйләү рөхсәт ителгән, хәтта башкаларга аның бозыклыгыннан зарар килмәсен өчен сөйләү тиеш тә була. Гомумән, кешеләрне яхшылык кылырга өндәп, начарлыктан тыелырга чакыру һәр мөселманның бурычы. Мәдинә шәһәрендә яшәүче бер кеше төшендә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламны күргән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам аңа: "Мәккәдә шундый кеше бар, син аңа әйт. Ул җәннәттә минем белән бергә булачак, иншаллаһ" дигән. Мәдинә әһле Мәккәгә барып, әлеге кеше хакында сораштыра башлаган. Әмма халык аның исемен ишетүгә үк йөзләрен читкә борган. Чөнки Мәккәнең начар кешеләреннән берсе саналган ул. Мәдинә әһле авырлык белән булса да аны эзләп тапкан һәм "Син Аллаһ Тәгалә кабул итәрдәй нинди яхшылык эшләдең?" дип сораган. Теге кеше: "Күргәнеңчә, минем Аллаһ кабул итәр әле дип өметләнерлек изге эшләрем юк" дигән. Шулай да төпченә торгач, Мәккә кешесе аңа бер вакыйга сөйләгән. "Мин өйләнгәндә хатыным башка кешедән көмәнле иде. Ул миңа: 'Бу гаебемне яшер, Аллаһ та синең гынахларыңны яшерер' диде. Мин сабыр иттем. Аның бу гынахысын яшердем. Аның көмәнле икәнен берәү дә белмәде. Була тугач, кеше күрмәгәндә генә нарасыны мәчет ишеге төбенә илтеп куйдым. Бераз вакыт үткәч, 'Бала бар монда, бала, кемнеге икән?' дигән тавыш ишетелде. Кешеләр җыелды. Бу хәлне күзәтеп тордым. Халык бераз тынычлангач, мин туганнары табылганчы бу баланы тәрбиягә алам дидем дә, аны өйгә алып кайтып киттем. Хатыным белән аны тәрбияләп үстердек. Бу хакта беркем дә белмәде. Син белүчеләрнең беренчесе." Шуннан соң Мәдинәдән килгән кеше аңа төшен сөйләп бирә. Бу хәбәр гынахка батып яшәүче Мәккә әһлен айнытып җибәрә. Ул тәүбәгә килеп, Аллаһ юлына баса. Сәгъди исемле шәйхнең дә хикмәтле сүзләре бар. Бел, бу дөньяда вакытта кешеләрнең яхшы якларын гына күрүчеләрнең кимчелекләре кыямәт көнендә яшереләчәк. Әй гакыл ияләре, гөл чәчәкнең дә чәнечкеләре бар бит. Ул чәнечкеләрдә синең ни эшең бар? Розаларыннан гына бәйләм яса. Әгәр син кешедә гел кимчелек күрергә күнеккән булсаң, тавис кышында да сәер тавыш һәм ямсыз тәпиләрдән башка нәрсә күрмәячәксең дигән ул. Башкаларның хатасын күзәт, үзеңнекен төзәт диләр. Әмма ул хаталарны күзәтәсе генә түгел, әйткәнебезчә, башка кешеләргә бу хакта әйтергә ярыймы, юкмы икәнен дә аера белергә кирәк әле. Шуны яхшылап өйрәнәсе, аңлыйсы һәм балаларыбызга да аңлатасыбыз бар. Худай биргән һәр яңа көн бүләк бит ул кешегә. Максат куеп яшәгәннәр бәхет шатлык кичерә. Кеше яши өмет белән уй-хыялга бирелеп, һәрбер көннән нурлар калсын, гөлләр калсын сибелеп. Кеше яши өмет белән уй-хыялга бирелеп, һәрбер көннән нурлар калсын.
kalsın, güller kalsın sevilip. İş hizmette, meşakkatte, gün aylar, yıllar oğa. Yaşargesin, yaşanarga tırış, kilgeş indi dünyaga. Kişi yaşı ümit bilen, uy hıyalga birilip, her bir günden nurlar kalsın, güller kalsın sevilip. Kişi yaşı ümit bilen, uy hıyalga birilip, her bir günden nurlar kalsın, güller kalsın sevilip. Maturlıktan, yaxşılıktan balqısın jir kugimiz. Yaktı bulsun, uzun bulsun, Xudoy bergen günimiz. Kişi yaşı ümit bilen, uy hıyalga birilip, her bir günden nurlar kalsın, güller kalsın sevilip. Kişi yaşı ümit bilen, uy hıyalga birilip, her bir günden nurlar kalsın, güller kalsın sevilip. Her bir günden nurlar kalsın, güller kalsın sevilip. Hadis. Kişiler turunda bir nindi negizsiz noşar oylardan saqlanıгыз. Çünki noşar oy sözlerinin eng yomoni. Kişilerning g'ayiblarini tekshirmagiz, kunlashmagiz, ashulanishmagiz, bir-birigizni tashlamagiz. Allohning qullari bo'lgan holda bir-birigizga qardoshlar bo'ligiz. Bir әни кеше үзе белән булган менә бу хәлне гайрәт табигый күреп, гаҗәпләнеп сөйләгән иде. Яңа йортка күчкәч, яшүсмер улыбыз яшьтәшләре белән ничек уртак тел табар икән дип борчылган идек. Яше белән дә урам йогынтысына бирелә торган чоры ичмасам. Шуңамы ни эшләргә икән дигән сорау бер дә баштан чыкмады. Бик аралаша, теләсә кем белән сөйләшеп китә торганнардан да түгел әле ул. Әмма берәрсен якын күрсә, айырып алам диме. Бер көнне миңа, әни, син нишләп миңа дугалар өйрәтмәдең? Аллаһ Тәгалә хакында да сөйләгәнең юк дип сорап куйды. Сүзсез калдым. Дөрес, интернетта ислам турында укып утырганын күргәнем бар. Әллә ни әһәмият бирмәдем. Икенче бер юлы әниеңә каршы әйтү гынах икән ул дигәч, күземнән яшьләр килде. Соңыннан белдек. Күрше подъездда бер дини гаилә яши икән. Шуларның малайлары белән дуслашып киткән. Бер карасаң, гаҗәпләнерлек нәрсә юк та кебек, әмма сирәк күренеш. Гадәттә урамнан яхшы тәрбия алып кайтмыйлар. Алып кайтып була икән ич. Шундый сораулар туа. Нигә әле без урам тәрбиясеннән куркабыз, зарланабыз? Ни өчен балабызны тәрбияне урамнан алып кайтыр хәлгә төшерәбез? Ношар юлга кирип китсә, урам балаларына ияреп харап булды дибез. Ә яхшы тәрбия бире алмадык шул димибез. Кешенең халкы шундый. Ул хатасын түгел, ә аклану чарасын эзли. Хатасын таный алган кеше иң күркәм тәрбия чыганагын эзли башлар иде. Хәер, аны эзлисе дә юк.
Милләтебез 1000 елдан артык куллана инде ислам әхлагын. Әгәр ул иң камил тәрбия чарасы булмаса, инде күптән көн тәртибеннән төшеп калган булыр, 1000 түгел, 100 елга да чыдамас иде. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримнең Бақара сүрәсендә: "Минем кушканнарны үтәсәгез, файдасын үзегез күрерсез. Үтәмәсәгез, зыянын да үзегез күрерсез" ди. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә булай дигән: "Кешегә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ирешүе һәм аның галимлеге шуннан беленер. Ул үзендәге хата кимчелекләрне күрә башлар." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә гүзәл әхлакны камилләштерер өчен җибәрелгән бит. Луқман Хаким дә: "Әдәпсез кешене карап күзәтеп әхлагымны төзәттем" дигән. Ул берәр кешенең ярамаган гамәл кылуын, яман эшен күрсә, бу гадәт миндә дә юкмы икән дип уйлый һәм үзен төзәтә торган булган. Без дә урамдагы әдәпсезлекне тәрбия чарасы итә алабыз. Бу эшнең бер бик җиңел юлы да бар. Балалар белән бергәләп күңелсезлек китереп чыгарган берәр вакыйга хакында фикер алышу. Вакыт юк дип тә зарланырлык түгел. Атнага бер булса да, гаиләгез белән кичке ашка җыеласыздыр. Әңгәмә корыр өчен менә дигән форсат бу. Ашаганда сөйләшүнең әдәпсезлек түгел, дин буенча сөннәт гамәл икәнен дә белеп үсәчәк балагыз. Хәтта бер юлы ике куянның койрыгын тота аласыз дигән сүз балаларыгыз фикер йөртергә дә өйрәнә. Әңгәмә кору яки сорау-җавап формасы менә дигән тәрбия чарасы ул. Баланы нинди генә матур сүзләр әйтеп сөймибез. Йөрәк барам, кадерлем, газизем дибез. Бала ул иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең бүләге һәм иң хәерлесе дә аны Аллаһ кушканча тәрбияләү. Иманы көчле кеше бузыклык күрсә, аңа кирип батмый, гыйбрәт файда алып үзен төзәтеп үтеп китә. Балаларыбыз да урам тәрбиясеннән шулай узып китерлек булсын. Нәрсәдер өйрәнергә мохтаҗ булып чыкмасын алар дуслар янына. Киресенчә, үзләре өйрәтерлек булып чыксын дип максат куйык. Үзебезгә дә, җәмгыятькә дә файда китерердәй максатны. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sirâtal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muhammadur Rasulullah, la ilahe illallah. Muhammadur Rasulullah, la ilahe illallah. Muhammadur Rasulullah, la ilahe illallah. Muhammadur Rasulullah. Bu dünyada barşabızda biz adam balaları, Vasırlar aşa görəbiz qan soğuş yaralarını. Allah'ның mərhəməti zor qaytıbız digana. Günahlarını yarlıqa deb təqdir eytdin
иншаллах. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. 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 Ey Adem'nin balaları, dinlep Allah'ның sözün. Günahlardan saklanıp biz, zalimler bulamayıp bugün. Şirde soğuşlar bulmasın, ya Xuday özün sakla. Şeytanlarının tutkusundan Müslümanlarını yakla. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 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 Zalimler için yaşasın cehennem. Хадис. Müslümanга kardeş. Уланы рәнҗетми һәм аны ярдәмсез калдырмый. Кем дин кардәшенең ихтыяҗын үтәсә, Аллаһ та аныкын үтәр. Кем мөселманны бер бәләдән коткарса, Аллаһ аны кыямәт көне кайгысыннан коткарыр. Кем мөселманның гаибен яшерсә, Аллаһ та аның гаибен кыямәт көнендә каплар. Җәйге ял вакытында авылда туганнарында ял иткән бер малайның әнисе белән сөйләшүеннән. Булды инде анда хәлләр. Бер көнне туган абый миңа сарай ашкышын алып керергә кушты. Өйгә кергәч тә ишек янындагы элгештә эленеп тора диде. Эзләдем, тапмадым. Мин кире янына буш кул белән килгәч, пешмәгән җан, шул ашкышны да алып килә алмыйсың инде дип ачуланып, үзе кереп китте. Ләкин үзе дә тапмады. Туган апа да тапмады. Сарай ишеген балта белән кайырып ачтылар. Гафу үтендеме соң? Үтенгән ди. Но мин аңлыйм инде аның дөрес эшләмәгәнен. Гаделсезлек, дурфалык белән очрашу кемгә дә авыр инде ул. Балама, олы кешеме аерма юк. Шуңа да ислам динендә гаделлеккә, үзара ярдәмләшүгә зур әһәмият бирелгән. Гомумән, гаделлек ислам диненең нигезе, йөрәге булып санала. Бер кутси хадистә Аллаһы Тәгаләнең мондый сүзләре китерелә. Мин гаделсезлек кылмаган кебек сезгә дә аны хәрәм кылдым. Бер-берегезгә карата гаделсезлек кылмагыз. Аллаһы Тәгалә гадел, адәм балаларына да үзара гадел булырга куша. Шуңа күрә хакыйкый мөселман гаделсезлекнең бүтән төрләреннән дә качарга, сүзе белән дә, гамәле белән дә башкаларны хаксызга рәнҗетмәскә, дырфа булмаска тырыша. Бер кешедә үзенә карата тупас булуларын яратмый. Һәр кем йомшак, мөлаем мөгамәлә күрсәткән кардәшен якын итә. Шуңа Аллаһы Тәгалә дә Пәйгамбәребез галәйһиссәламгә Гыймран гаиләсе сүрәсенең 159-нчы аятында
Я Мөхәммәд, Аллаһның рәхмәте белән өммәтеңә шәфкатьле булдың. Әгәр каты күңелле булсаң, әлбәттә синең тирәңнән качарлар иде дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның бер хадисендә кешеләргә яхшы мөгамәлә күрсәтү хәтта иман шарты дәрәҗәсенә куелган. Бер-берегезгә мәрхәмәтле булганчыга кадәр сез иман китергән дип саналмыйсыз, диелгән анда. Икенче бер хадисендә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям кешеләргә карата шәфкатьсез булган кеше үзе дә Аллаһның шәфкатеннән мәхрүм калачак ди. Шуңа да динен дөрес аңлаган мөселман үзенең кылган мәрхәмәтенә мәрхәмәт, гаделлегенә гаделлек көтми. Ул кылган изге гамәлләренең гаделлегенең кешеләр аның бу эшләренә нинди мөнәсәбәт күрсәтүенә карамастан юкка чыкмавын белә. Мондый мөселманның максаты бер генә. Ул Аллаһның хәерле бәндәсе булырга омтыла. Менә бу хадистә әйтелгәнчә, бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям бер төркем кешеләр янына туктала да сорый: Сезгә иң хәерле һәм иң начар кеше турында хәбәр бирәмме? Иң хәерлесе бер явызлык кылмаган, гел яхшылык эшләп йөргән кеше. Ә иң начар кеше шулдыр. Ул яхшылык кылып йөрсә дә аның начарлыгыннан бер кем дә имин түгел. Динебез безне чарасыз калган мизгелләрдә дә гаделлек юк бит ул хәзер дип уфтанмаска, киресенчә бер нигә дә карамастан һәр вакыт гадел булырга өнди. Менә бу кыйссадагы хәлгә төшмәс өчен дә бер фәкыйрь кеше хатыны әзерләгән майны күршеләрендәге сәүдәгәргә сата торган булган. Көннәрдән бер көнне сәүдәгәрне майның авырлыгы шикләндерә һәм ул аны үлчәп карарга була. Үлчәсә 900 грамм гына. Ул теге фәкыйргә бик нык ачуы килеп: "Мин синнән башка май алмыйм. Синең 1 кило дип саткан майың 900 грамм гына икән" ди. Фәкыйрь бик борчылып: "Әй кардәшем, безнең үлчәүбез юк. Әмма синнән 1 кило шикәр алган идек, шуны үлчәү өчен генә тотабыз" дигән. Һәр эшебездә гаделлек таләп ителә бездән. Хәтта эшебез төшкән кеше әле бала гына булса да. Худая, бары сиңа табынам, туган һәрбер көнемдә. Юл башымда ышаначам, җавап таба алмыйча сорыйм. Үзләремне төбәп күңлемнән, шундук киңәшеңне килер көннәремдә ташламашы догаңны. Иң зур бәхет сиңа сыйыну, җавап таба алмыйча сорыйм. Күзләремне төбәп күңлемнән, шундук киңәшеңне сеңдерәмен йөрәк түренә, йөрәк түренә. Синең киңәшеңне тоям.
Худайым, ярдәмеңә сине тапшырамын һәр адымны. Яктыртсаңчы барыр юлымны, җавап табалмыйча сорыйм. Күзләремне төбәп күңелемнән, шундук киңәшеңне тоям. Сеңдерәмен йөрәк түренә, синең киңәшеңне тоям. Шундук киңәшеңне тоям. Сеңдерәмен йөрәк түренә, синең киңәшеңне тоям. Тәрбия эшендә гел проблема туып тора. Бер көн 12 яшьлек кызыма классташы якын дусты, бәлки Аллаһ юктыр, син каян беләсең дигән. Тагын нәрсәләр турында сөйләшкәннәрдер, әмма иманы какшап кайткан. Бәлки чынлап та юктыр, син миңа дөрес аңлатмыйсыңдыр диде. Бу классташы белән һич аралаштырасым килми. Нишләргә инде аптыраган дигән иде бер Мөслимә ханым. Бу проблемадан чыгуның ике төрле юлын табып була. Беренчесе, димәк мин баламның иманын ныгытуга аз игътибар бирәм дип. Икенчесе, бу иптәш кызы балама начар йогынты ясый дип уйлау. Беренче вариант хәерлерәк. Ул тәрбия эшендәге җитешсезлекне күрсәтә торган бер сигнал сыман. Чөнки вакытны карадан айыра белгән бер ата-ана да балам имансыз булып үссен дип теләмидер мөгаен. Әмма бала иманлы булсын өчен нинди гамәлләр кылабыз соң? Бу сорауга һәр ата-ананың үз җавабы. Ислам галимнәре баланың иманын ныгытуның төрле юлларын күрсәтә. Мәсәлән, күренгән әйбер, күренмәгән әйбернең барлыгын раслый дип аңлатыгыз. Гап-гади мисаллар белән. Менә бу өстәлне бер оста эшләгән. Әмма без ул кешене күргәнебез юк һәм кем икәнен дә белмибез дип. Шул рәвешле теләсә кайсы әйбернең эшләүчесе яки барлыкка китерүче бар икәнне төшендерегез. Игътибарны урындыкка, шкафка күчергәннән соң табигатькә, хайваннар дөньясына һәм кешенең үзенә күчереп була. Табиблар әйтүенчә, кеше үзе бер мөгъҗиза. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә күзләребезгә һәр секундта фотога төшерү һәм аны саклау мөмкинлеге биргән. Мибез һәр күргән нәрсәне архивка сатып бара. Кеше гомерендә күзләре ясаган фотолар саны триллионнар белән исәпләнә һәм кирәк вакытта секунд эчендә ул картинаны хәтеребездә яңарта да алабыз. Адам баласы хайваннарны үзенә буйсындыра алса да, олар башкарган эшләрне бер нинди лабораторияларда да эшли алмый. Әйтик, шул ук үләнне ясап булмый. Үсемлекләр дөньясыннан тагын бер кызык факт. Бер үк төрле үләнне кәҗә дә ашый, ефәк корты да. Әмма берсе безгә йон һәм сөт, икенчесе ефәк җеп бирә. Ягъни шимал бер үк, ә җитештерелгән продукт төрле. Менә шундый фактлар баланы фикерләргә этәрә. Хакыйкатьне төшенергә ярдәм итә ала дип саный галимнәр. Хакыйкатьне тануның тагын бер юлы Аллаһ китабы. Коръән кабатланмый торган мөгъҗиза. Аны беркем дә һәм бер кайчанда нәкъ шундый ук итеп иҗат итә алмый. Хәтта бу эшкә кешелекнең ярты өлеше тотынса, ә икенче яртысы аңа булышса ди Коръәнне өйрәнгән гыйлем ияләре. Гомумән, дини тәрбия бирергә теләгән ата-аналар балаларыгызга Коръәнне өйрәтегез. Соңрак аларга Коръән бүтән нәрсәне дә өйрәтер дигән сүзләрне хәтерләреннән чыгармаска тиеш. Шулай ук балаларга фән белән бәйле менә шундый фактларда сөйләгез. Коръәннән хата эзләүче бер төркем галимнәрне
Нәмл сүрәсенең 18-нче аяты җәлеп итә. Әлеге аятта кырмыскаларга карата ватылырсыз дигән фигыль кулланылган. Кырмыска ватыла алмый, таптала гына ала ди алар һәм бу ачышлары белән Коръәндә хата бар дип әйтергә телиләр. Әмма Австралияның озак еллар бөҗәкләрне өйрәнүче галиме бер шаккаткыч фактка тап була. Кырмысканың 3-тән 2 өлеше пыяладан тора икән. Баланың иманын кокшатканнар икән. Бу классташы белән һич аралаштырасым килми дип кенә һәм шуңа омтылып кына хәлне үзгәртү авыр. Яхшы дус Аллаһ хакында, начары гынахлы бозык гамәл турында искә төшерер диләр диюен. Әмма үзебез дә балабызны кем өчендер яхшы дус итеп тәрбияләргә тиеш булабыз ич. Иптәшләренең иманнарын ныгытыр да итеп. Шуны онытасы түгел. Değdirmişe jiller yağmurlar, Әтияниlerini özümüzde şulay yaşıyorsak idik zorlap. Rahmetlimin Xudayıma, rahmetlimin her günüge, Әтияни diyeyim de şu nasip olsun her kimge. Rahmetlimin Xudayıma, rahmetlimin her günüge, Әтияни diyeyim de şu nasip olsun her kimge. Туар көннәрдә, туган көннәрдә сөенечләр генә китерсен. Оныкларым сөйе, улым кызым дие, дәшүләре шатлык иңдерсен. Рәхмәтлемен Xudayыма, рәхмәтлемен һәр көнегә, Әтияни диеп дә шу насип булсын һәр кемгә. Рәхмәтлемен Xudayыма, рәхмәтлемен һәр көнегә, Әтияни диеп дә шу насип булсын һәр кемгә. Гомерләр тиз үтә, аерылу да җитә, өзгәләнеп кала бәгырьләр. Әти-әниләрне исән чакларында яшиосак иде кадерләп. Рәхмәтлемен Xudayыма, рәхмәтлемен һәр көнегә, Әтияни диеп дә шу насип булсын һәр кемгә. Рәхмәтлемен Xudayыма, рәхмәтлемен һәр көнегә, Әтияни
Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез «Иманлы бала» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар «Гаилә һәм мәктәп» журналларыннан, «Мәдәни җомга» гәзитеннән алынды. Ә инде музыкаль яктан Наил Шәймәрданов башкаруындагы «Аллаһның рәхмәте яусын», Эльмир Газизуллин башкаруындагы «Ходай бүләге», Айдар Галимов башкаруындагы «Тыңлык Аллаһның сүзен», Булат Җиһаншин һәм Артур Хафизов башкаруындагы «И Ходаем», Гүзәл Уразова башкаруындагы «Рәхмәтлемен Ходаема» исемле җырлар бизәде.